Исәнмесез, кадерле дусларым. Миңа бик матур котлау хаты килеп иреште. Ул да булса Рөстәм Шайдулла улы һәм Зилә Гайса кызы хөрмәтенә икән. Бүген безнең гаиләдә зур бәйрәм. Шакмагыш районында туып үсеп, хәзерге мизгелдә Уфа шәһәрендә яшәүче әтиебез Рөстәм Шайдулла улы һәм әниебез Зилә Гайса кызы Абдиевларның бергә гаилә корып яшәүләренә 35 ел тулган икән. Алар бер-берсен яратып, 1981 елның 27 февралендә бер-берсенә терәк булып дөнья коралар. Икесе дә югары белем алып, тырыш хезмәт куеп, фатирлар алып, бик матур һәм тату тормыш кичерәләр. Мәхәббәт җимешләре булып, ике кызлары без, Эльвира һәм Эльмира дөньяга килгәнбез. Безне сау-сәламәт үстереп, укытып, зур туйлар уздырып, үз аллы тормышка чыгардылар. Хәзер без үзебез дә әни буларак дөньяның бар тәмен тоеп, сөенеп яшибез. Әти-әниебезне 3 тапкыр картәтәй һәм нәнәй бәхетенә ирештердек. Алар безнең балаларны үстерергә зур ярдәм күрсәтәләр. Без чиксез шатбыз шундый әти белән әни барлыгына. Без телебез корыштай исәнлек, саулык, тазалык, тигез озын гомер, иминлек. Безне шатландырып, кайгы-хәсрәт күрми, аяк-куллары сызламый йортыбызның нуры булып торуларын һәр даим телибез. Безнең горурланыр кешебез сез. Сездән күпме сабак алырлык. Сезнең матурлыкны, батырлыкны, сабырлыкны, мәрхәмәтне җырга салырлык. Сезнең кебек кеше җир йөзендә туадыр 100 елга бер генә. Сез әти-әниебез, өебезнең нуры, үрнәк булдыгыз безгә һәр эштә. Сезгә кадерлеләребез бәхет теләгәндә амин дип торсын фәрештә. Иң изге теләкләр белән кызларыгыз Эльвира, Эльмира, кияүгез Рөстәм, оныкларыгыз Эмиль, Амелия һәм Оскар. Рөстәм абый, Зилә апа, якыннарыгызның котлауына мин дә кушылам. Гомерегез гөрләп үтсен, юлларыгызга гөлләр сибелсен, туар таңнарыгыз бары бәхет һәм шатлык кына китерсен. Син булганга әни гомер җырлы үсә алдык җылы кочакта гаилә җанлы әти сине булганга ут сүнмәде бер дә ушакта рәхмәт сиңа әти рәхмәт сиңа әни үстердегез кеше иттегез безнең уңыш сезгә һәр чак көч өстәсен бәхеткә күмелсен көнегез безнең уңыш сезгә һәр чак көч өстәсен бәхеткә күмелсен көнегез. Яшәрбез без сезне куандырып, сез бит безгә күпне бирдегез. Үзегез кырган матур уяларда тигез генә гомер итегез. Үзегез кырган матур уяларда тигез генә
чын күңелдән тагы бер кат сезне котлыйлар кызларыгыз Эльвира, Эльмира, кияүгез Рөстәм, оныкларыгыз Эмиль, Амелия һәм Оскар. Бәйрәмегез котлы булсын, бәхеттә, шатлыкта гөрләшеп яшәгез.